Шәһәребезнең беренче мәктәп укучылары моннан 5 ел элек Россия мәктәп укучылары хәрәкәте сафларына алыналар. Узган шимбәдә мәктәп бинасында юбилей уңаеннан чара узды. Бу көнне гомум Россия хәрәкәте сафларына мәктәпнең иң актив алдынгы тагын 20 баласы кабул ителде. Мы, вступая в ряды российского движения школьников, перед своими товарищами торжественно обещаем. Беренче мәктәп Россия мәктәп укучылары хәрәкәте зәйдә санау мәйданчыгы буларак эшли башлады. 5 ел дәверендә алар Россиянең күп кенә төбәкләрендә булып, күләмле чараларда катнашып, үзләрен күрсәтүгә ирешкәннәр. Честью, достоинством нести данное звание, активно участвовать в жизни школы, учебе, воспитательных процессах и также всяких иных мероприятиях. Яшьләр хәрәкәте елдан-ел ишәя, активлаша бара. Эшли башлаган елда 50 укучы кабул ителгән булса, хәзер аларның саны 200-дән артык, ди җитәкче Әлфия Кондрабаева. Он открывает все двери, потому что наши дети где только не побывали. Побывали и в российских лагерях, и побывали в сменах профильных различного уровня, и в республике, и в международного уровня. В общем, даже они побывали в киноакадемии, где очень трудно кому-то попасть. Они бесплатно туда съездили в городе Анапа. Это фестиваль, огромнейший фестиваль. Они там встречались с различными артистами, знаменитыми артистами Российской Федерации. Сегодня я вступила в ряды российского движения школьников. Это очень классно, весело. После линейки весь наш класс вступил в ряды. Мы стали еще дружнее. Юбилей чарасына мәктәптә укыган чорда гомум Россия хәрәкәтенең лидерлары булып саналган студентлар да килгән иде. Шушы 5 ел дәвамында ул безгә һәрвакыт яңа мөмкинлекләр ачты диләр алар. РДШ – это как школа. И вот эта школа научит тебя жить, потому что это семья, это очень-очень много всего. И тогда, когда я начала заниматься этим в школе, мне очень понравилось. Я очень быстро влилась, и я не заметила, как прошло 4-5, уже 5 лет. Гомум Россия хәрәкәте сафларына иң актив максатчан алдынгы укучылар гына алына. Оешма значогында лаеклы булган укучылар түшенә тагыла. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Сыпатов, Зәй хәбәрләре.